Сараның Кинябулат авыл янында үткәрелүе юкка гына түгел. Һуңгы елларда авыл киңәя, яшьтәр туган яктарына кайтып төпләнә, яңа урамдар калкып сыга. Халык айык тормыш алып бара. Матур, өлгеле гаиләләр ишәя. Сарала тап шундайдарда Байгужа авыл биләмәһе башлыгы Салават Юсупов тәбрикләнә һәм иң әүдемнәренә урындагы хакимият исеменнән мактау кагыдары, рәхмәт хаттары тапшырды. Авыл агънәйләре тормыштың тик яхшы яктарын күреп, милләт рухи хазиналарда һаклап калу юнәлешендә әүдем эш алып бара. Агънәйләр менә йөрибез клубка, төрле оешмалар оештырабыз. Менә әле яңрак кына аулак өй күрһәттек, яшьләргә менә мәктәптә укучыларга күрһәттек. Шулай да бик күңелле яшәйбез инде агънәйләр шулай менә. Хатта шатланып, куанып йөрим. Авылыбызның менә сельсоветләренә прямо шул хатым рәхмәтлемен. Балалар өчен далар оештырдылар бит инде менә булды ошың арсы берничә тапкыр именно хорошо ней бит инде һаван туй дигән мак. Бик күңелле һәрбер оештырга теләдек менә катнашырга теләдек. Ана әүдем бит инде һәрбер хәтта катнаша, монда катнаша. Бик охшай. Авыл пиада ысын олимпиада уеннарыннан һис тә калышманы. Байрамга килгән һәркем төрле спорт уеннарында катнашты. Тирәяк балаларның күңелле тавышларыннан гөрләп торды. Бер урында аркан тартышау, топ менән һикереү, калакка йомыртка һалып йөгерү ярышлары үткәрелһә, авылның игәрле килендәре көянтәләп, һау ташып ярышты. Яшьтәр кинәнеп, волейбол, кул көрәше, дартс, шахмат, шашка уеннарында үз көстәрен һынап караны. Авыл командалары арасында кызыклы спорт ярышлары үткәрелде. Әле дарста уйнаным, уртагына эләктем, һәйбәт, үземә охшаны, мин беренче мәртәбә үземә охшаны инде килеп сыкты. Командала 6 кеше. Һәйбәт, үзебезнең без епле генә без үзебезнең команда, дружный гына командалар. Команданың исеме ничек? Байык. Байык авылныкылар без. Байрамда бер-бере менән ода күрешмәгән авылдаштар очрашты. Аралашты, дуслык, туганлык ептәрен барланы. Бүген бездә зур байрам, ура! Һәйнешемдән кыскырам, сынапта зур байрам, көтелгән байрам. Авылдаштарды, авыл биләмәһендәге төрле авылдагы халыктарды йөзеп бит инде. Үзебезнең иптәшләребезне күрдек, авылдашларыбызны күрдек, бергә эшләгән иптәшләребезне күрдек, тиңдәшләребезне күрдек, классташларыбызны күрдек. Зур һөенеп йөрим. Бу Гәнне Сара киләсәк яшь буынга милли юлларны тергезү, уларны һаклап калу яһәтеннән дә зур роль уйнаны. Авыл пиада дип исемләнгән бу матур икмәткеле сараның исеменә тап килде. Бындай саралар киләсәктә лә үткәрелеп торһын дигән теләктәрен белдерде байрамга килүчеләр. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре.